Ассаламу алейкум. Мин менә шушы конференцияләрдә Акмәчет каршындагы мәдрәсәдә оештырылган конференциядә башыннан ук катнашып киләм. Һәм шуны үземне бер тормышымда миңа горурлык бирә торган бер эш дип саныйм. Һәрбер конференциядә миңа катнашырга туры килде. Телебезне саклау проблемалары буенча, халкыбызны саклау проблемалары буенча һәм ислам диненең менә шушы халкыбызны саклауда, телебезне саклауда зур роле турында һәм менә бу рольне тагын да зурайтучы институт турында да, Акмәчет каршындагы мәдрәсә турында да әйтергә туры килде. Менә бүген дә мин шушы проблемалардан ерак китмичә берничә фикер әйтмәкче булам. Менә соңгы көннәрдә Казанда, Казанда чыга торган газеталарда туган телебезне саклау проблемасын бик нык күтәрәләр һәм туган телебезне шушы санга сукмау кебек бер юнәлеш бар кебек итеп шуңар каршы көрәшәләр. Ни өчен? Менә мин сезгә әйтим әле, 17 елда август аенда безнең президентыбызның бер күрсәтмәсе чыкты. Милли телләрне мәҗбүри укытмаска. Теләк буенча гына укытырга дигән. Һәм менә бу проблеманы безгә үзара тикшереп, халыкка аңлатырга кирәк булган икән. Без аны аңлап җитмәгәнбез. Менә телне өйрәтү бар, Телне укыту бар. Телне өйрәтү ул татарча сөйләргә өйрәтү, язарга өйрәтү, татар телен кулланырга өйрәтү. Бу бер проблема. Болар бер-берсеннән аерылалар. Һәм югарырак сыйныфларда татар теленең фонетик, лексик, грамматик төзелешен укыту, татар телен укыту бар. Болар икесе ике нәрсә. Бер үк түгел. Менә беренчесендә чынлап та мәҗбүрият сизелә. Мәҗбүри рәвештә укыту. Ягъни менә башлангыч сыйныфларда, ягъни түгәрәкләрдә, татар телен өйрәтү түгәрәкләрендә, анда инде ата-аналар да язалар, безнең балабызга татарча өйрәтмәгез. Аның болай да вакыты юк. Менә шундый язулар чыкты, шундый фактлар турында сөйләдек. Ә чынлап та татар теленә менә шушы мәҗбүри укытмау башлангач, хәтта рус ата-аналары да безнең балабызны Татарстанда яшәп, без татарча өйрәтергә телибез, өйрәтегез, дигән. Менә шушы татарчаны өйрәтү Юнәлешендә генә безнең азмы-күпме әнә шул мәҗбүрият бар. Анда инде аның Путинның ул күрсәтмәсендә теге добровольно гына укытырга тиеш диелгән. Үз теләге белән. Шушы добровольность, ягъни үз теләге белән укыту бозылмасын диелгән. Менә бу, кабатлап әйтәм, бигрәк тә менә шушы телгә өйрәтү. Сөйләшергә, язарга өйрәтү чорында бездә әнә шул мәҗбүрият бар иде. Әле дә бардыр ул бәлки. Мәктәпләргә йөрткән балалар, кайбер ата-аналар арасында. Ә, тагын телне укыту югарырак сыйныфларда бар. Бу югарырак сыйныфларда бернинди мәҗбүрият була алмый. Менә бишенче сыйныфтан башлап без инде татар теленең фонетик, лексик, грамматик төзелешен укыта башлыйбыз. Теге телнең грамматик төзелешләрен генә белсен өчен түгел, ә үзенең тормышында файдалану өчен укыта башлыйбыз. Һәм монда бишенче сыйныфка җиткән бала татар мәктәбен татарча укый икән. Аны бит инде бу баланы мәҗбүри рәвештә укыталар дип туктатып булмый. Яки русча укытырга күчереп булмый. Татар мәктәпләрендә. Менә бу башка күренеш. Монда мәҗбүрият юк, була да алмый. Әле күптән түгел генә үзебездә тикшерү булды Татарстанда. Ничек соң бу? Мәҗбүрият бармы, юкмы? Менә бу телгә өйрәтү, телнең төзелешен укыту проблемаларын аермыйча гына гомумән алып тикшерелде бу бездә. Бу министрлыкны кимчелеге дип карыйм мин. Шулай тикшерелде һәм менә бу башлангыч сыйныфларда, түгәрәкләрдә татар телен татар телендә сөйләргә өйрәтү дәге мәҗбүрияткә генә каршы көрәшергә мөмкин иде. Ә безнекеләр тоттылар да бишенче, алтынчы, җиденче, сигезенче сыйныфларда тел укытуга каршы. Шунда мәҗбүрият бар дип табып, шунда ачылды, шунда инде кимчелек таба башладылар һәм шушы югары сыйныфларда татар теле укытучыларын киметү, Аларның сәгатьләрен киметү, эштән хәтта бушату, бушату булмаса, барыбер сәгатьләрен киметү булгач инде шуңа таба бара. Менә шундый нәрсә эшләдек. Бу дөрес юнәлеш түгел иде. Ни өчен безгә татар теле укытучыларын үз эшләренә салкын караш тудырып, аларны үз эшләреннән куып, яки куар китәргә мәҗбүр итеп, шундый юнәлеш эшләргә кирәк иде, чөнки кирәк түгел иде, чөнки аның нигезе юк иде. Мәҗбүрият анда юк иде. Мәҗбүрият башлангыч сыйныфларда гына. Менә шуларны искә алганда, бу проблемага без Диния нәзарәтендә чакырып, әле мин Диния нәзарәтенә бик зур рәхмәт әйтергә тиешмен. Чөнки дәүләтнең кайбер оешмалары бу эштән читләшеп торган вакытта ана телебезне укытуны, диния укытуны оештыру проблемаларын Диния нәзарәте үз өстенә алды. Моның өчен Менә бу җыелышта диния, диния нәзарәтенә мин тагын бер кат сезнең исемнән рәхмәт әйтер идем. Менә шул диния нәзарәтендә һәм үзебезнең дини оешмаларыбызда уку, укыту эшен алып баручы дини мәдрәсәләребез белән бергәләп менә шул проблемаларны безгә хәзер инде яңадан бер кайтып хәл итәргә кирәк. Юкса без шулай туктап калдык та, менә фәлән чаклы укытучыны рус теле укытырга куштык, фәлән чаклы укытучыны кудык, фәлән чаклы укытучы анда үзе теләп китте. Менә шундый нәрсәләр алар безнең өчен, безнең авторитетны бер дә күтәрмиләр. Бергәләп кайтып, менә шушы проблеманы тикшерергә Безнең фәнни оешмаларыбыз да да бар, тел, әдәбият, сәнгать институты, тарих институты, башка институтлар бар. Шулар белән бергә тикшерергә кирәк иде. Менә мин шушы фикерне әйтермен дигән идем. Бу конференциядә инде кыска гына булса да әйттем булса кирәк, аңлашылса. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт.